коридор, замена дверей. Район башлыгын Зей урман хуҗалыгының административ бинасын яңарту эше белән таныштыралар. 2020 елда бинаның икенче катын яңартсалар, хәзер республика программасы буенча беренче кат капиталь төзекләндерелә. Сейчас у нас это второй этап, то есть была отремонтирована крыша, обшивка здания, коммуникационные системы первого этажа и работы по поклейке стен, значит, оборудование, переоборудование. Также в этот раз у нас вошла и спецификация. Бина торышына карап, эчке һәм тышкы бизәү эшләре башкарылган, идән түшәм, тәрәзә, ишекләр алыштырылган, вентиляция, электр белән тәэмин итү һәм җылыту системалары ремонтланган. Бу эшләргә 14 миллионга якын акча бүленгән. Комиссия Җиңү проспекты 1-13 йорты тирәсендә барган төзекләндерү эшләре белән дә танышты. Йорт тирәсе безнең ишегалды программасы буенча яңартыла. Җәяүлеләр юлын төзекләндерү, баганаларга утлар кую, балалар мәйданчыгы ясау, тирә-якны яшелләндерү кебек эшләр каралган. Бу елда район буенча 14 ишегалды рәткә китерелә. Киләсе елда төзекләндереләчәк территорияләр планы да булдырылган. Киләсе елга инде без әле общежитиеларында кертеп 21 ишегалды калган иде. Аны да икенче елга шушы программа кертү өстендә эшлибез. 181 ишегалды Зей районы буенча, шәһәре буенча шушы программада хәл ителәчәк. Комиссия җылыту сезонына кадәр алып барылучы үзәк челтәрләрне яңарту эше белән дә танышты. Һәр оешманың кышкы җылыту сезонында өзеклекләрсез эшләве бик мөһим. Бу уңайдан соңгы 10 елда шәһәрнең җылылык челтәре системасы яңартыла. Инде 40% күләмендә җылылык челтәре алыштырылган. Зейдә тиздән тагын бер яңа социаль объект кулланылышка тапшырылачак. Элеккеге Аленка балалар бакчасы бинасын балалар һәм яшьләргә психологик, педагогик ярдәм үзәге итеп үзгәртәләр. Биредә 14 яшьтән 35 яшькәчә булганнарга социаль һәм психологик ярдәм күрсәтеләчәк. Бинаны агымдагы елның сентябрендә ачарга ниятлиләр. 4-нче мәктәп укучылары бу уку елында яңартылган ашханәдә тукланачак. Республика программасы буенча электр челтәрләре, вентиляция системалары яңартылган, буяу, бизәү эшләре үткәрелә. Үзәк дәвахананың йогышлы авырулар бүлегендә барган ремонт эшләре дә район җитәкчелеге контролендә. Бина тулысынча яңартыла, октябрь аенда кулланылышка тапшыру бурычы куелган. Рейд барышында комиссия вәкилләре район өчен мөһим булган башка объектлар төзелеше белән дә таныштылар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.